Ияреп, дустым Разил Вәлиевка. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге күрә алмамын, элек дөнья тоткан татарымның янә тагын бер кат үрләр яулавын. Бөек кавем күп гасырлар үтә килә, игелек кылып гомер кичергән, үксезләрне җыеп, барын бер зур илгә кочагында сөеп көч биргән, Кем уйлаган шул рәхмәтсез җаннар сиңа тора-бара бәла ясар дип, йортлы-җирле иткән юаш газиземнең муенына элмәк асар дип, Колшәрифләр биргән горур халыктан мин, Колгалиләр, безнең бабайлар, Мөхәммәдьярларның шигъри уты көйрәп ялкынланган бөек Тукайлар. Нигә шулай килеп чыккан соң әле бу? Ни караган Ходай шул чакта, бөек илнең бөтен уңыш хәзинәсе дөрләп янган кайнар учакта? Менә өйрәт вәхшиләргә хәреф тану, менә күрсәт дәүләт төзергә, бишегендә чакта еланнарның шундук кирәк иде башын өзәргә. Бераз гына кызып киттем бугай. Әйе, гаеп эзлим бүтән кешедән, акыллы баш булгач, ник дәшмибез соң? Куркабыз бит, җаныбыз өшегән, андый түгел идек бит без, андый түгел, Җәлил кебек үстек, Такташ кебек бунтарь йөрәкле, икебез дә бер үк буйлы, икебез дә шактый сәләтле, икебез дә кайнап тормыш учагында баш бирмәслек булып чыныктык. Нинди зәһәр ялкыннарны ерып, исән-имин килеш без чыктык. Мин фәкыйрен киттем үз юлымнан атлап. Җырлый-җырлый хаклык турында, ә син шагыйрь, трибун шагыйрь, һәрчак алда, шигырьләрең байрак кулыңда. Нинди матур булыр иде безнең тормыш, якты юлда киртә булмаса, шул киртәнең артларында бәйсез килеш усар Усал этләр өреп тормаса, бер көн килде шундый яман хәбәр, җимергәннәр Тукай нигезен, кемнәр эше, баксаң, үзебезнекеләр, ди, сыкрап йөрде йөрәк көнозын. И Такташым, синең кабер әле исән, әле һаман саклана, юбилеең кисәк искә төшкәч кенә, халкың килеп сиңа сыкрана, шигырендәге кебек анда юк каеннар, шауламыйлар биек усаклар, тирә-юньдә шомлы кәкре-бөкре куркыныч, әллә нинди ямьсез куаклар, көннәр арты көннәр үтә тора, килә тора яман хәбәрләр, шагыйрь белән түрә арасына тагын түрә сайлаганнар, каһәрләр. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге күрә алмамын, элек дөнья тоткан татарымны янә тагын бер кат үрләр яулавын, андый түгел, дидек бит без, андый түгел, Җәлил кебек үстек, Такташ кебек бунтарь йөрәкле, икебез дә бер үк буйлы, икебез дә шактый сәләтле, Халыйныкы кебек түгел, чалбарыбыз иде сәләтле, икебез дә кайнап тормыш учагында баш бирмәслек булып чыныктык, нинди зәһәр ялкыннарны ерып исән-имин килеш без чыктык. Бергә атлыйк, шагыйрь дустым, алга-үргә сафлар тыгыз! Менә, кара әле, безнең бит күпләрнең ипи шүрлегенә менеп төшәсебез бар әле.